Тапшыруны башлап экраннар алдына güzel кояшчык Сулейманова Мәрьям Рамил кызын чакырып алам. Бүген ул үзенең 10 яшьлек беренче җитди юбилеен билгеләп үтә. Матур гомер бәйрәме белән ихластан аны әбисе Асия, әнисе Гөлсинә һәм энесе Камил котлап, иң җылы теләкләрен җиткерәләр. 10 ел элек яшьлегемнең олы мизгеле булып, яшәешебезгә мәгънә өстәп, татлы беренче кояшыбыз Мәрьямыбыз туды. Баламны ак биләүләргә бәйләп, күкрәгемә кысып, бәхетләр теләдем. Алтын балыгыма әтиле үсәргә насыйплар кылмаган. Әби әнисенең назына төренеп ул көн сайын түгел, минут сайын үзгәреп үсте. Инде бүгенге көндә 3нче сыйныфта бик тырышып, 4ле, 5ле билгеләренә генә укып килә. Аеруча рәсем ясарга ярата. Иҗат сөючән балабыз бик нечкә күңелле. Әнисе, әбисе өчендә, энесе өчендә ул мәрхәмәт кенә күрсәтеп яши. Әле ярый бәхетебезгә тугансың йөрәгебез дип, аңа карап еш ишемнән кабатлыйм. Якты йолдызыбыз безнең, олы сөенечебез, тырыш чәчкәбез, güzel җимешебез. Бүген сине матур 10 яшьлек юбилейлы туган көнең белән котлыйбыз. Теләкләребез арасыннан иң мөһимнәрен сиңа юллыйбыз. Беренчедән балакайыбыз саулыклы, исәнлекле, тәүфыклы, иманлы бала булып үссә идең. Йөрәгең тазалыгы, күңелең көрлеге, уңышлар, бетмәс тикәнмәс олы шатлыклар һәм бәхетләр сиңа гел юлдаш булсыннар. Дусларың да янәшәңдә чыннары гына булсын. Дошманнардан, яман сүздән, яман күздән сине үзе Аллаһы Тәгалә арындырсын. Барасы юлларың киң һәм туры булсын. Бормалы тормыш сукмагыннан атлап үскәндә онытма. Һәр вакыт таяныч һәм терәк булырлык синдә әни, әбиең һәм энең бар. Без сине барыбыз да бик яратабыз, алтыныбыз. 10 яшь тулды кызыбызга, килдек котлап китергә. Яссын алда бик күп төрле юбилейга җитергә. Син уң кулым, сирдәшем дә, сөенечем дә балам. Мәктәпләргә узатканда бәхетләр теләп калам. Сыкланып карап торабыз, көн сайын син үскәндә. Яссын Раббым шатланырга олы яшькә җиткәндә. Гомерләрең шау чәчкәле, гөлле бакча булсачы, калган барлык борчуларың онытылып калсачы. Вагоннарга тияп поезд чаба алгы юлларга. Без дә сине ашыгабыз 10 яшеңдә котларга. Мәрьямыбыз, ай нурыбыз, котлы булсын бәйрәмең. Кабул ит ихлас йөрәктән алда җырның бәйләмен. Кадерле Мәрьям, ихлас йөрәктән бар теләкләргә дә кушылып, матур җыр бүләккә юллыйбыз. Кабул итеп алайда. Һәркемгә бирелгән төрле язмыш, бар гомердә икән Худайдан. Бала дип җан атулар, шул кадерле икән ул кайдан. Күкрәгемә кушып яратымчы, бәхетле бул балакаем кызым. Теләп, күктән сорап алган, син минем сүнмәс өмет йолдызым. Күкрәгемә кушып яратымчы, бәхетле бул балакаем кызым. Теләп, күктән сорап алган, син минем сүнмәс өмет йолдызым. Сиңа карап мин кыланамын, ак болыттай керсез күңелең. Яманлыктан айыр яхшылыкны, изге булсын барыр юлың сине. Күкрәгемә кушып яратымчы, бәхетле булып балакаем кызым. Теләп, күктән
сорыймын ялварам, балама бул язмыш мәрхәмәтле, язмыш юлларында адаштырып, йөрәккәен итмә җәрәхәтле. Күкрәгемә кушып яратимчы, бәхетле бул балакаем кызым. Теләк күктән сорап алган, син минем сүнмәс өмет йолдызым. Күкрәгемә кушып яратимчы, бәхетле бул балакаем кызым. Теләк күктән сорап алган, син минем сүнмәс өмет йолдызым. Теләк күктән сорап алган, син минем сүнмәс өмет йолдызым. Син минем сүнмәс өмет йолдызым. Бәхетле бул кызым йолдызым.